Мәскәүдә Русияның табигать ресурслары министрлыгы каршында бер кешелек пикетлар узды. Чараны Канун һәм тәртип исемле иҗтимагый хәрәкәт һәм Яблоко фиркасы оештырды. Аның максаты Сочи табигать паркында полигон ясауга ризасызлык белдерү иде. Протест белдерүчеләр югары мәхкәмәгә мөрәҗәгать итте. Бер кешелек пикетлар Русиядә рөхсәтсез ирекле җыелуны тыйган канун кабул ителгәннән бирле еш оештырыла. Пакистанның көч куллану дәвам иткән Төньяк Вазиристан вилаятеннән киткән качаклар саны 450 меңнән арткан. Аларның күбесе күрше Банну вилаятына сыенган. Анда рәсмиләрнең аларны аш су белән тәэмин итәргә көче җитми. Төньяк Вазиристанда узган атнадан бирле Талибан сугышчыларына каршы хөкүмәт чаралары бара. Пакистанның шулык ягындагы Пешавар шәһәрендә эшкуарлар хөкүмәтнең вак кибетләрне ябып, зур бер базар ачу планына ризасызлык белдерде. Шәһәрнең мәшһүр Намак Манди исемле бу урамында меңләгән кәсеп, милли аш пешерүче осталар, кибетләр урнашкан. Меңләгән кеше көн саен бирегә алыш-бирешкә килә. Таҗикстанда Ислам яңарыш партиясе бердәмлек көне алдыннан сәяси фиркалар арасында татулыкка чакырды. Партия рәисе Мөхиддин Кабири сәяси көндәшләр каршылыкларны сөйләшүләр юлы белән хәл итәргә тиеш диде. Таҗикстанда соңгы арада Ислам яңарыш партиясенең берничә офисы ябылды. Кыргызстанның көньягындагы Баткен шәһәрендә яшьләр чик буе турында сөйләшер өчен җыелырга теләде. Шәһәрнең драма театры каршына 40лап кеше килде. Оештыручылар җыенны театрда үткәрү өчен аның җитәкчелеге белән килешкәннәрен, әмма театрның алар килгәндә җәйгә ябык булганын белдерде.